Selam cemaat, Әйдә онлайн проектында Easy Tatar тапшыруын davam etamiz. Sizning bilan men bo'laymi ham ikkinchi chiqarilishga rahim etamiz. Sir etib aytам. Bugungi videoni qarag'andan so'ng сөйләмегезнең татарлыгы tag'in bir necha %ga ortashaq. Naq shulay. Bugun biz еш кына кулланырга яраткан урыс сүзләренең татарчаларын өйрәнәчәкбез. Киттек. Димәк, беренче сүз дивар. Стена түгел инде, дустым. Нәкъ менә дивар. Мәсәлән, минем диварымда рәсем эленеп тора. Шулай ук бу сүзнең икенче мәгънәсе бар, аны социаль челтәрләрдә куллана аласыз. Кичә диварыңдагы петицияны күреп, мин дә кушылдым. Ярый күрдем әле. Һәм шулай итеп без киләсе сүзгә күчәбез, ул да булса язма. Әле генә әйткәнемчә, мәсәлән, социаль челтәрдәге язма. Шулай ук аудио язма, видео язма булалар. Әмма интернетта кулланыла торган сүзләр турында без киләсе чыгарылышта сөйләшербез. Хәзергә ага таба. Өченче сүз тондырма. Мороженое түгел инде, карале. Күбебез бу тәмле иттәшне алырга чиратты. Әкрен нәрсәләр кирәк икән искә төште, дуслар. Сезгә бит аңлаешлырак булу кирәк. Күбебез бу тәмле иттәшне алырга озак кына чиратта торырга әзер. Әмма аның ничек аталганын белмәсәгез, ничек табарсыз? Казанда һәр адым саен диярлек тондырма дип язылган кибетләр бар. Хәзер инде алар яныннан игътибар итмичә китә алмассыз. Ярый, алга таба. Тиздән көзнең яңгырлы көннәре башланыр һәм сезгә нәрсә кирәк булачак? Дөрес, кул чатыр. Зонтик түгел инде. Әле матур итеп шәмсия дип атый аласыз аны. Мәсәлән, яңа кул чатырым белән яңа бер тамчы да тия алмас. Яра, бүтән кеше дә актер булырга димәгән инде. Ярый, тагын бер тәмле әйберне дә искә төшереп китик инде. Ул да булса, кайнатма. Нинди варенье инде тагын. Аны бит кайнаталар. Димәк, ул кайнатма. Әнә каралсын нәрсә ди. Үзегез тыңлап карагыз. Синдә кайнатма бармы? Бар. Китер. Алтынчы сүз суыткыч. Холодильник ди инде тагын. Ул бит суыта. Димәк, суыткыч, мәсәлән. Тагын төнлә аша бирисең миндә син малаяктыга. Әни, менә әйт әле, ни өчен төнлә ашарга ярамагач, ул суыткычның уты яна? Think about it. Димәк, киләсе сүз. Туктагыз әле. Мин аны яңа гына әйттем түгелме соң? Димәк, еш кына без итак, значит кебек урыс сүзләрен кулланырга яратабыз. Ә менә димәк дисәгез, сез күпкә татарчарак яңгыраясыз. Бу егет белмичә сөйләмидер ул. Димәк, бу сүзне куллана башлыйсы булыр. Чираттагы сүз гомумән. Вообще бу сүзне көндәлек кулланырга була. Тик мин әле гына әйткән кебек түгел. Гомумән сүзе булганда вообще, в общем кебек сүзләр кемгә кирәк инде? Мәсәлән, беләсеңме, минем бу шәһәрдә гомумән татарча сөйләшкән кешене очратканым юк. Ә син үзең килеп татарча эндәшеп кара. Алга таба. Әлбәттә. Конечно, сүзен кулланырга яратабыз инде, әлбәттә. Тик монысы әйбәтрәк. Дустым, ә син Әйдә проектына язылдыңмы әле? Әлбәттә, чөнки алар кызык һәм файдалы контент җитештерә. Һәм ахыргы 10нчы сүз афәрин. Димәк, дуслар, бу гомумән файдалы чыгарылыш булды, минемчә. Барлык сүзләрендә истә калдырган булсагыз, молодцы. Барлык сүзләрендә истә калдырган булсагыз, афәрин сезгә. Ярый җәмәгать, әлегә чыгарылыш тамам. Татар телен Әйдә онлайн проекты белән камилләштерегез һәм дусларыгызга да киңәш итегез. Сылтама видео астында. Күрешербез. Сау бул инде.